Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хасаншина, исәнмесез? Сорман районында Татнефть ярдәме белән музей ачылды. Азнакай урман хуҗалыгына 90 ел. Әлмәтнең хоккейчылар әзерләү үзәгендә ачык ишекләр көне. Татнефть компаниясы түгел сылтама күрсәтә. Ул мөһим проектларны гамәлгә ашыруда ярдәм итәргә әзер. Татнефть ярдәмендә Сарман районының Иске Мизәләбаш авылында яңартылган һәм экспонатлар белән баетылган музей рәсми рәвештә үз тормышын башлап җибәрде. Тулырак алдагы материалда. Энтузиазм һәм үз көчләренә ышаныч тулы Руслан Гилфанов, Таңсулу Сәхәбиева һәм Эльвира Илхамова быел Татнефть хәйрия фондының яңа гариза бирү кампаниясе турында белгәч, конкурс нигезләмәсе буенча заявка җибәрәләр. Һәм менә 22 сентябрьдә алар эшли торган мәктәптә яңартылган музей ачылды. Хәер, Татнефть акционерлык җәмгыяте грантлары программасы җитәкчесе Эльмира Газизова раслаганча, дәгъва итүчеләр катгый сайлап алу узган. Грант комитеты комиссиясендә экспертлар сыйфатында Татарстан Республикасыннан Мәскәүдән, Санкт-Петербургтан килгән кешеләр катнашты. Бу кешеләр сезнең эшкә игътибар иттеләр һәм әлеге музейга югары бәя бирделәр. Кызыл тасманы кисү тантанасыннан соң тарих укытучысы Таңсулу Сәхәбиева яңартылган музей буйлап экскурсия үткәрде. Грант ярдәмендә музейда косметик ремонт ясала, төрле размердагы витриналар, тематик стендлар, яңа плафоннар алына, ишек яңартыла һәм башка бик күп эшләр эшләнелә. Татнефтьнең гранты ярдәмендә инде без музейны тагы да тулыландырдык, тагы да яңарттык. Җитәкчебез Хуснуллин Фәрит Мунавировичка бик зур рәхмәт. Һәм инде Татнефть җитәкчелеге Маганов Наил Ульфатовичка бик зур рәхмәтләребез. Җәй буена укытучылар һәм укучылар ремонт ясап кына калмый, мәгълүмат, экспонатлар җыю үстендә дә эшлиләр. Кайберләрен үз куллары белән ясыйлар. Бүген аларның саны 1300-дән артык. Музей шулай ук бу мәктәптә белем алучы мөмкинлекләре чикле балалар өчен дә кызыклы урынга әверелә. Алар дәрестән сында калып ясадылар. Алар шушы полкаларны, витриналарны ясарга ярдәм иттеләр, экспозицияга экспонатлар алып килделәр. Һәм чынлап та алар менә кызыксына башладылар. Авылының тарихы белән кызыксынган бала, ул бит инде районының тарихы белән дә кызыксына, ул республикасының тарихы белән кызыксына һәм иленең тарихы белән дә кызыксына. Наил Габдрахманов 6-нчы сыйныфта укый. Аның иң яраткан урыны музыка уен кораллары пичмагы. Миңа бу музей бик ошады һәм biz монда класс сәгатьләре үткәрәбез, кинолар карыйбыз. Шулай ук музей өчен җан атып торган Рәис Кәлимуллин бүләк итеп музей турында искиткеч юллар яза. Музей бу сагасын үткәч башка дөнья башлана, тарихыбыз онытылмый, шуңа күңел шатлана. Әвәл заман һәрбер эшкә кул хезмәте куелган, кәйлә, чалгы һәм чабагач эшләү коралы булган. Азнакай урман хуҗалыгына 90 ел. Шул уңайдан районда тантаналы чара уздырылды. Әлеге бәйрәмдә район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Бу хакта махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина сөйли. Урманнарның шаулап тирә-ягыбызга ям һәм сихәт биреп үсүендә урман хуҗалыгы хезмәткәрләренең өлеше бихисап. Азнакай урман хуҗалыгына нигез Татарстан Республикасының Наркомзем боерыгы белән 1931 елда салына. Агач материалларына бүрәнә, утын, такта һәм башка чималга сорау зур. Шул ук вакытта урман питомниклары да үстерелә. Азнакай урман хуҗалыгы легендар урманчы, җитәкче Горьянов Степан Григорьевич исеме белән тыгыз бәйләнгән. 1984-94 елларда урманнарны торгызу нәтиҗәләре буенча коллектив республикада беренче урынны ала. Бүгенге көндә дә Азнакай урман хуҗалыгы коллективы хезмәтен Татарстан Республикасының урман хуҗалыгы министрлыгы югары бәяли. Бүгенге тантаналы чарада район җитәкчесе Марсель Шайдуллин урман хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрикләп, аларга алда уңышлар теләде. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле ветераннарыбыз, ширләмәгез, исән сау булыгыз. Сорауларыгыз булса, килегезме, җитәкчеләр, алар барысын да эшләргә тиешсез. Игътибар кирәк, внимание нужно. Алдынгыларга, ветеран хезмәткәрләргә районның 90 еллыгы уңаеннан медаль, диплом һәм истәлек бүләкләр тапшырылды. Шушындай дәрәҗәдә булуына аның элек эшләгән кешеләрнең барысы да өлеше зур. Мин аларга исәнлек телим. Мин аларга тыныч барлык телим. Мин аларда муллыкта яшәүләрен телим. Юк барга борчылмыйча, ян тынычлык яшәүләрен телим. Барыгызга да зур рәхмәт. Чыннан да, урманнар безнең яшел байлыгыбыз. Бүгенге көндә Татнефть гамәви җәмгыятенең экологик программасын тормышка ашыру кысаларында районда актив рәвештә урманнар утырту бара. Монда урман хуҗалыгы коллективының тырышлыгын ассызыклап үтәргә кирәк.
Урманнарны саклау, аларны киләчәк буынга җиткерү безнең изге бурыч. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 20 сентябрьдән 24 сентябрьгә кадәр Әлмәт районында юл хәрәкәте куркынычсызлыгы атнасы бара. Балалар катнашындагы юл транспорт хәрәкәтләрен профилактикалау максатыннан 23 сентябрьдә ЮХИДИ хезмәткәрләре 7-нче урта мәктәпнең ЮИД яшь хәрәкәт инспекторлары белән берлектә безопасный переход акциясын уздырды. Акция барышында ЮХИДИ хезмәткәрләре 7-нче урта мәктәпнең ЮИД яшь хәрәкәт инспекторлары отряды белән бергә җәяүләр кичүенә чыктылар. Алар әлмәтлеләргә юлда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен искәрттеләр. Юл хәрәкәте куркынычсызлыгының глобаль атнасы кысаларында җәяүләр катнашында юл транспорт хәрәкәтләрен кисәтүгә юнәлдерелгән имин юл аркылы чыгу акциясын үткәрәбез. ЮХИДИ хезмәткәрләре һәм 7-нче урта мәктәпнең ЮИД яшь хәрәкәт инспекторлары җәяүләрне юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә, җәяүләр кичү буенча юл аркылы чыгарга, юл йөрү өлешен чыкканда сулга, аннан уңга һәм сулга карап чыгарга өндәделәр. Зөлфия Сөләйманова инде 10 ел 7-нче мәктәптә ЮИД яшь хәрәкәт инспекторлары отрядының җитәкчесе. Аның сүзләренчә, балаларда игътибар һәм җаваплылык мәктәп елларыннан тәрбияләргә кирәк. Наша работа, которую мы ведем Без мәктәптә алып бара торган эш нәтиҗә бирми түгел, кешеләр кагыйдәләрне бозмаска тырыша. ЮХИДИ хезмәткәрләре һәм 7-нче урта мәктәпнең ЮИД яшь хәрәкәт инспекторлары әлмәтлеләрне юлда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакырдылар. Барлык җәяүләргә тематик белешмәләр тапшырылды. Луч Әлмәт телеканалы сезнең смартфон экраннарында онлайн һәм бушлай. Моның өчен СПБ-ТВ мобиль кушымтаны йөкләгез. Луч Әлмәт дип эзләгез һәм 2 телдә актуаль яңалык тапшыруларын, шоу-программалар, дөнья киносы шедеврларын, сериаллар һәм күп кызыклар карагыз. Безнең белән тәүлек буе булыгыз. Телевизордан безнең каналны төрле төймәдән карап була. Әгәр сезнең МТС икән, без 553-тә, Телеком икән 303, Татаис нефть булган чиракта 27-нче төймәдә. Без сезне Казанда узган Бөтен Россия татар яшьләре көннәре форумы эшчәнлеге белән таныштыруны дәвам итәбез. Бүген хәбәрчебез Рамиля Хәмидуллина сезгә фестивальдә катнашкан яшьләрнең сәләтле якларын ачар. Толырак киләсе репортажда. Кичләрен татар яшьләре бик күңелле итеп уздыралар. Бүген монда Идел моңы һәм танцпол йолдызы бәйгесе бара. Татар яшьләре көннәре форумына Россиянең иң сәләтле яшьләре җыелды. Үзләренең җыр-моңга, сәнгатькә гашыйк булганнарын егет-кызлар, Идел кызы, Идел егете, танцпол йолдызы, Идел моңы ширбәтле пар бәйгеләрендә күрсәттеләр. Сине күптәннән менә иҗат белән шөгыльләнәсеңме, әллә бу синең беренче чыгышыңмы? Мин 6 яшьтән башлап авылыбызның Дом культурага татар бию халык биюләренә түгәрәгенә йөрдем. Әмма инде профессиональ рәвештә вокал белән шөгыльләнгәнем юк. Кичкәдән үк инде татар җырларын бик шәп яратып тыңлыйм һәм шуңа күрә җырлыйм. Ильяс, менә тамашачыларга аңлатыйк әле, менә минем бүген өстемдә синең исемең белән футболка. Мин нигә аны кигәнмен икән? Син ничек уйлыйсың? Моның сыры нәрсәдә? Серләрне ачабызмы? Миңа калса ачырга кирәк. Артыда матур бит әле ана. Соң ни өчен? Ни өчен дигәндә, чөнки без гаилә дип әйтсәм дә була, без бер команда, гаилә һәм бер-беребез өчен шулай менә тотынып торабыз, теге бер-беребезне русча әйткәндә поддерживаем. Конкурсантлар чыгыш ясаганда, аларга дуслары, командалары көч биреп торды. Бәйгенең шартлары буенча катнашучыларга берничә этап үтәргә кирәк иде. Алар үзләре белән таныштырдылар, иҗади номер күрсәттеләр, төрле сынаулар аша уздылар. Мин төрле укытучылар белән өйрәндем. Минем укытучым Мингул Абыйгалиев, Татарстан халык артисты. Аннары соң Айгөл апа Хәйри, тагын Гөлшат апай Мамиевалар. Алар барысы да минем өчен укытучылар мәңгелеккә алып калачаклар. Хөрмәтле жюри, Идел моңы бәйгесендә җиңүче исеменнән нәкъ Айшат Шарипов лаек булды дип санады. 5 көнне дә яшьләр күңелле итеп уздырдылар. Көндез төрле интенсивларда белем алдылар, ә төннәрен җырлап үткәрделәр.
Татар яшьләре көннәре форумы ябылу тантанасында резолюция кабул ителде һәм ДТМ 2021 лидеры исеме билгеле булды. Әлеге фестивальдә нинди нәтиҗәләр ясалды? Бу хакта тулырак Рәмилә Хәмидуллина сөйләр. Россиянең 30 төбәгеннән килгән 180 делегат татар яшьләре көннәре форумында, төрле мастер-классларда, кызыклы очрашуларда һәм күңел ачу чараларында бик теләп катнаштылар. 31 ел дәвамында татар яшьләре оешмалары татарларны берләштерү, гореф-гадәтләрне, туган телне саклау буенча актив эшчәнлек алып бара. Татар яшьләре көннәре инде менә ахырына да якынлашып килә һәм без Идел яшьләр үзәгенең җитәкчесе Зөлфия Ибляминова белән әлеге проектка кыскача гына нәтиҗәләр ясарга булдык. Зөлфия, гомумән быел менә татар яшьләре көннәре нинди форматта узды һәм нинди үзенчәлекле ягы булды аның? Татар яшьләре көннәре ул быел инде 31-нче мәртәбә уздырылды безнең традицион проект Идел яшьләр үзәгенең. Шушы еллар дәвамында ул менә бу яшьләрне берләштерүгә, милли кыйммәтләрне саклауга, аларны таныштыру, тәҗрибә уртаклашуга хезмәт итә, шундый максатта. 31-нче татар яшьләре көннәре делегатлары бөтен Россия халык санын алу белән бәйле рәвештә әлеге чараның татар милләтен берләштерү эшендә әһәмиятен аңлап, җан исәптә актив катнашырга, татар милләтенең бердәмлеге турында аңлату эшләре алып бару һәм башка мәсьәләләр буенча резолюция кабул иттеләр. Быел үзенчәлекләргә килгәндә без мәсәлән җан исәп темасына керергә мәҗбүр дип әйтергә кирәк, чөнки бу безнең алда торган зур гына эшебез, чөнки безне көтә октябрь аенда җан исәп. Шуңа күрә әлбәттә без тарих лекцияларында һәм айрым да җан исәп темасына игътибар биреп киттек. Шулай ук традицион рәвештә мастер-класслар уза инде һәм алар төрле елны төрле укытучылар һәм төрле елны төрле мастер-класслар. Очрашуларга килгәндә без яшьләрнең аларның сорауларыннан чыгып, аларның ниндидер яңа әйберләр белергә теләүләреннән чыгып, инде алар өчен көйдибез. Мәсәлән, алар СММдер, бизнестер, шундый әйберләр белән кызыксыналар һәм аларга кызыклы булсын дип, шундый шәхесләрне чакырырга тырыштык. Традиция буенча форум тәмамланган көнне ДТМ лидерын сайладылар. Тавыш бирү нәтиҗәсендә Свердловск өлкәсенең яшен татар яшьләре иҗтимагый оешмасы рәисе Ринат Каштанов 31-нче татар яшьләре көннәре форума лидеры булды. Һәм хөрмәтле тамашачылар, быел татар яшьләре көннәрендә безнең Луч телекомпаниясының иҗат төркеме мин Рәмилә Хәмидуллина һәм безнең видеооператорыбыз Дамир Корбанов та эшләде. Һәм форсаттан файдаланып, Зөлфия, сезгә Идел яшьләр үзәгенә һәм сезнең командагызга шушындый югары сыйфатлы дәрәҗәле иттереп шушы 5 көнне уздырганыгыз өчен бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Әлмәтнең хоккейчылар әзерләү үзәге югары дәрәҗәгә ия. Биредә булачак чемпионнарны кичкенәдән әзерлиләр. Киләчәген хоккей белән бәйләргә теләүче малайлар әти-әниләре белән бергә биредәге шартлар белән танышып кайтты. Алар белән экскурсиядә безнең иҗат төркеме дә булды. Алса Әмирова тулырак. Улымның беренче сүзе гол булды, ди Зөһрә Шакирова. Кичкенәдән хоккей түгәрәгенә йөрибез дип аптыратып бетерде ди ул. Очень сильно люблю хоккей и очень сильно поддерживаю свою команду «Нефтяник». Начинается хоккей, я никаким гостям не хочу, короче, только на хоккей. Без кичкенә вакыттан ук нык хоккейны яраттык. Бөтен матчларга бардык, «Нефтяник» командасынан карадык. Безнең баланы хоккейны ярата, шуның өчен без монда килдек. Монда бик матур, миңа бик ошый. Ошамаслык та түгел. Үзәктә балаларның спортта үсеше өчен барысы да бар. Яхшы спорт формасын булдыру һәм саклау өчен тренажерлар залы, алканы купкага кертү осталыгын үстерү өчен аерым без майданчыгы бар. Акробатика дәресләре дә керә. Беренче физик үсешне балалар нәкъ монда ала. Алин Радикова шартлардан яхшы хәбәрдар. Аның 7 яшьлек малае хоккейга йөри. Төпчек малаенда хоккейга алып килергә булган. Абыйсының кулышасы килмәде яни кеше. Беренчедән ул физик яктан көчле булуы, икенчедән дисциплина, аның барыбер режим белән яши бит инде ул. Әгәр профессионал яктан спортка бармаса да, будущем инде ул балага барыбер ярдәм итәчәк. Хоккей команда белән уйный торган уен. Шуңа күрә беренче чиратта балалар тренеры Александр Комаров сүзләренчә, үзәктә иң башта командада эшләргә өйрәтәләр. Аннан игътибарлы һәм җитез булырга. Мондый мәктәп булуы белән без Татнефть җәмгыятенә рәхмәтле. Без үз чиратыбызда яхшы уенчылар үстерү өчен бөтен көчебезне куячакбыз, ди тренер.
Алсу Амирова, Ләбер Амалова, яңалыклар вакыты Лучший мәгълүмат телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншин һәм монтажер Ленар Курбанов сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.